Баймак районында иген культураларын урып ию эштәре тәмамланды. Күп кенә хужалыктар быел техник культураларга өстөнлек биргәнлектән әле басуларда эшләр тәвәлләнмәгән. Районда һуңгы елларда ошо техник культураларда күпләп үстерүгә аерым игътибар бүленә. Чөнки был культуралардан хакы күпкә югарырак һәм корылык булган елларда ла мул уңыш алуга өмет зур ди хужалык җитәкчеләре. Авыл хужалыгы басуларыннан әзерләнгән беренче репортаж. Комбайн артында Башкортстанның атказанган авыл хужалыгы хезмәткәре Рәфис Гайсин хезмәт кешеһенең дөйем эш стажы 40 ел. Ошо еллар эчендә ул алдынгы механизатор дигән югары исемгә бер дә хыянат итмәгән. Тәҗрибәле игенченең фидакар хезмәте әле күптәр өчен үрнәк булып тора. Лёнда әйтергә так бер 7 иген чәкер. Гаршисы тоже бер шулай. Иген әдрәк күбрәк бирде 17. Урыны белән итте бирде. Комбайн менә 2 комбайн белән генә өлгерәбез. Сау бирделәр, артыннан мин прямой йөрим. Быел район буенча техник культуралар 8000 гектар майданда сәселгән. Шулар арасында етен, рапс, ужым бойдайы һәм беренчегә 200 гектар ергә гарсис культураһы сәселде. Был техник культураларда хату хакы быел да югары ди белгечләр. Һава шартлары ла басу эшләрен вакытында тамамлауга булышлык итә. Шуңа күрә тидарала ошо культураларда урып ию күз уңында тотыла. Рассвет Сидиков фермер хужалыгы басуларында ла эш тамамлануга бара. Хужалык җитәкчеләре билдәләвенчә, улар да һуңгы 7 елда техник культураларды үстерүгә зур игътибар бирә. Быелгы елда 675 гектар лен етен тибәтеп үтә. Әле бүгенге көндә шуны урып ию эшләрмен булышабыз. Әле 2 жаткы йөри, 7 метрлык, 9 метрлык и 3 комбайн подборда. Ну, етен мен без булышабыз уже 7 ел. Ул безнең зонала более мына корылыкка устойчивый тветик. Біз аны сәсіп, обработка эшләргә уже өйрәнгәнбез. Шуңа мына быелгы елда ла әйбәт урожай өмет итәбез. Былтыр Баймак районы иген культураларынан мул уңыш алып, уның тулайым йыйымы буенча республикала тәүге 5 район исемлегенә ингәйне. Ләкин аграрийларның бәкәлгә хукканы игендең хакы түбән булуы. Быелгы уңыш күпкә кайтышырак. Гектар куәте лә зур түгел, әмма урындагы элеваторлар һуңгы елда тәүге тапкыр уңышты югары хак менән ала башланы. Шулай ук исәпләшү дә тоткарланмай. Өстәвенә отышлы культураларда быел күбрәк сәселгән. Уны ла исәпкә алганда аграрийлар өчен ел уңышлы килмәксә. Быел biz именно техник культураларга игътибарды көчәйттек. Бөтә район буенча 8000 гектар ердә техник культуралар сәселде. Шуның исендә лен етен тип йөртәбез инде. Бөтә 5000 гектарда сәселде. Рапс культураһы 2000 гектарда, азимый рыжик кышкы это культура инде 200 гектарда һәм беренче тапкыр районда быел гаршиса культураһын сәселгәндә. Ул бөтәһе 200 гектарда сәселде. Бүгенге районда ошо культураларда урып ию эшләре бара. Гектар куәте 5 центнердан 11 центнерга тиклем йыйып алабыз инде. Уңыш түбәнрәк булса ла, быел ошо культураларга хактар бик һәйбәт. Баймак аграрийлары сәсеү майдандарында көздән эшкәртүгә игътибар бүлә. Чөнки озак елдар тәҗрибәһе күрһәтүенчә, тап ошо сәсеүлектәр яхшы уңыш бирәләр. Гөлнур Ишбулатова, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте.